Барыгызга да сәлам һәм Modern Tatar Identity подкастына хуш килдегез. Минем исемем Марсель, ака Татар Принц, һәм мин бу подкастның алып баручысы. Бу безнең бишенче чыгарылыш һәм минемчә бик искиткеч әңгәмәләребезнең берсе. Хәзер бөтен дөньяда Pride ае үтә һәм без дә аны байрам итәбез. Мин дә үземне квир кеше дип саныйм. Һәм безнең бүгенге кунагыбыз Алмаз яки Селена, татар жанлы кеше һәм драг-квин сәнгатьче. Дрәг-патшабикә татарча әйтергә була. Без Селена белән Татар-квир, татар драг-квин сәнгате, Казандагы гей клублар һәм гомумән аның татарлыгы турында сөйләштек. Һәм татар теле белән мөнәсәбәтләре. Татар теле ул квир-френдлимы яки юкмы, татар һәм квир булуы ничек, шундый сорауларга җавап бирдек. Тагын да шулай ук бәлки әйтеп китәргә кирәктер. Дрәг-патшабикә ул хатын-кыз киемен киеп хатын-кыз персонажларын кулланган артистларга карата кулланыла торган термин. Рус кешеләре травести дип әйтәләр. Һәм гомумән гадәттә бу ирләр яки хәзердә хатын-кызлар да бар һәм трансгендер кешеләр. Һәм тагын да әйтергә кирәк, бу трансгендер кешеләр түгел. Драг-квинлар һәм трансгендер кешеләр бу төрле әйберләр. Әмма без бу турында Селена белән күбрәк сөйләштек. Шулай ук ләззәтләнеп тыңлабыз. Pride ае кутлы булсын. Рәхмәт. Әйдә, башлыйбыз. Бүген безнең кунагыбыз Селена, татар драг-квин, драг-патша. Зур рәхмәт сиңа килүең өчен һәм әйдә беренчедән сине тәкъдим итәбез. Әйдә синең турында сөйләшәбез. Кемсең син, туган ягың турында, гаиләсең, син татарлыгың турында. Минем исемем туганда Алмаз. Мин Түбән Кама шәһәрендә тудым. Бу Татарстанның зурлыгы буенча 3нче шәһәр. Һәм мин анда 16 яшькә кадәр яшәдем. Шуннан соң Чаллыга күчтем. Һәм аннан соң инде Казанга. Мин уртача гаиләдә тудым. Әтием инженер, сварка белән эшли, эретеп ябыштыручы. Һәм әнием повар. Казан университетында укыдым, ләкин тәмамлый алмадым, кызганычка ки. Чөнки инде билгелечә нинди сәбәпләр аркасында. Һәм 2019 елдан бирле мин драгка кереп киттем. Драг белән шөгыльләнәм. Һәм инде хәзерге вакытта мин АКШта, Америка Кушма Штатларында яшим. Оклахома шәһәре. Матур. Ә сиңа хәзер ничә яшь? Миңа 21 һәм 22 тулачак инде сездән июльдә. Зур рәхмәт сиңа, чөнки син образда торасың һәм хәзер Оклахомада бу бит иртә. Әйе, әйтмәдә. Мин шуңа кереп соңга калдым. Мин бик соң тордым. Шалтырамады телефон һәм шуңа күрә күчерергә туры килде әзрәк. Ә син инде факультетында Казан университетында укыдың? Казан университетында мин педагогияда укыдым. Татар теле һәм инглиз теле. Татар теле һәм инглиз теле. Әмма шул вакытта бу татар филология факультеты булмады. Ул татар филология факультеты, әйе. Татар филология факультеты. Ул керә, әйе, аңа. Һәм әле журналистикада анда бар. Анда укытучылар да әзерләр хәзерге вакытта татар теле, инглиз теле, рус теле, өч телдә. Төрле фән укытучылары, там җәмгыять белеме, математика. Минем бик күп дусларым бар, кем шул факультетында укыган. Мәсәлән, бәлки син беләсең, Гүзәл Ахмед Карай, ул урбан татарның оештыручысы. Мин беләм урбан татардан Шамилне. Шәйми, Булат Шәйми. Без аның белән бер үк лицейда укыдык шулда. Һәм сез гаиләдә татарча сөйләшәсез. Әйе, бары тик татарча. Синең ничек гаиләдә? Нинди телдә сөйләшәсең? Минем әнием урыс, әтием татар, шулай һәм мин Казахстанда туып үстем, шулай без русча күбрәк сөйләштек, әмма минем әтием ул шундый эмоциональ сүзләр татар телендә куллана. Мәсәлән, мин сине яратам, мин сине сагындым. Bir кулны һәм шундый бытовой рәвештә, мәсәлән, шикәр алып кил, үтнесендер, шундый гыйбарәләр. Син өзеңне гендер буенча кем дип саныйсың? Чөнки бик күп кешеләр алар белмиләр нәрсә ул драг һәм нәрсә ул гендер, трансгендер, шундый әйберләр. Чынбарлыктан драг бу безнеңчә сәнгать.
Һәм моны беренче гендерга әйләндереп булмый, чөнки күпкенә кешеләр алар чынбарлыкта кызларны гына ярдылар, ләкин аларга шулай ук ошый үзгәрергә төрле алар мәсәлән кызга гына әйләнмиләр, алар җанварга да әйләнә алалар. Театрда бу бик нык кертелгән, чөнки театрда актерлар төрле образларда булалар. Һәм минемчә драг бу шул образның бер юнәлеше. Чөнки без үзебезне сәнгатьтә итеп хис итәбез, без һәрвакыт шоу күрсәтәбез, липсинкинг, төрле биюләр, барысы да бу сәнгать эшендә. Шулай ук син гади тормышында шундай Алмаз егет сәнгатьтә синең образ исеме Без Селена. Нигә Селена? Ничек син аны сайладың? Мен гомумән бу исем ай Аллаһ дип атала. Аллаһ ае. Я богиня Луны русча әйткәндә. Һәм гомумән минем яраткан җырчым Селена Гомес. Һәм миңа белән бик нык вдохновляет. Аның барлык җырлары минем йөрәккә тия. Һәм әлбәттә мин аның сәнгатен үземнең исем белән дә бәйләргә теләдем. Һәм шакра бу исемне сайлап алдым. Кызык. Чөнки драг мәдәниятта синең исеме бик шундый бик мөһим әйбер. Чөнки синең образ белән бәйле нәрсәләр һәм әгәр син руповны карыйсың, анда исемнәр аларның роле бик шундый мөһим, бик зур. Син Рәсәйдә шундый драг мәдәнияты эшләгәнсең, эшләмәгәнсең? Драг queen. Без минем бар иде шундый ук драг sister. Һәм без клубта выступали. Белмисең, ул клубны беләсеңдерме, юкмы? Аның сливки дип атала ул. Аны бер татар җырчысы ачты. Әллә ничә еллар инде аның белән мәшһүр. Без шунда чыгышлар ясый идек. Ләкин безнең драг ул бүтәнчә. Чөнки безнең күрешебез ул драгта бик күп мейкап кулланыла. Ләкин безнең өчен драг ул ничектер күбрәк шын барлыкны күрсәтергә тиеш. Син мәсәлән миңа ошамый кайчан синең битеңдән дә берничә кат тоналка, аннан соң син шәписең монда консилер, аннан соң шәписең анда Уныттым инде ул сүзне русча. Даже татарча белмим, русча даже белмим. Һәм ядан шәписең борынга анда тигезсеменсе помадалар. Миңа алай ошамый, миңа ошый кайчан син ничектер күбрәк кызга тартасың. Һәм без шул әйберне тырыштык инде үзләштерергә, шул клубта, ләкин килеп чыкмады. Чөнки ул җырчы ничектер иске карашлымысың, һәм аңа күбрәк шулай ошый кайчан ана инде клоунада бара. Ләкин мин ул андый драгка да каршы түгел, мин бары тик төрле драгның булуын теләр идем. Чөнки бер ул һәрвакыт ничектер тудыра башлый. Шунлыкта төрле илләрдә шундый драг queen мәдәнияте ул башка. Чөнки АКШта бу драг мәдәниятының бер төрле, Рәсәйдә бер төрле, һәм Таиландта башка шул мәдәнияте. Һәм мәсәлән, хәзерге вакытта шундый үсеш бара, мәсәлән, Казахстанда мин аны карыйм. Шундый глобаль дрәг-патшабикә мәдәнияте ул Казахстанга килә. Һәм шул Рәсәй рус драг мәдәният белән кушыла һәм яна драг тудыра. Һәм ул бу тренд күрергә ул бик кызык, чөнки әлбәттә ул бик төрле. Һәм яш драг-патшалар бар, һәм тагын да шундый иске драг-патшалар бар. Кемнең шундый драг искусство ул бик төрле. Һәм клубта син аны карыйсың. Син ничә ел шул Казан клубта эшләдең? Без анда берничә ай эшләдек. Еллар түгел, айлар. Без анда 2-3 ай эшләдек. Ләкин шуннан соң, бу клубтан соң без бүтән җирдә чыгыш ясадык инде. Шуңа күрә мин белмим ничә бул безне шулай обидел, прибитнилмысың. Чөнки минемчә безнең фанатлар бар иде ул клубта. Күп кеше килә иде безне карарга, без анда афишта булганда. Барысы да киләләр иде. Ләкин шулай килеп чыкты. Соңнан соң без просто безнең бар иде шундый җир. Ничектер культура өемесең, сәнгать өе. Һәм без шунда да төрле әйберләр куя идек, биидек.
Миңа кызык ашу сезнең драгыңызда шундый милли элементлар бармы, юкмы? Чөнки әлбәттә сез татар булып, Казанда яшәп, Татарстанда яшәп, бәлки сез белән инде төрле элементлар кушасыз. Һәм мәсәлән, Казанда бер гей-клуб булган иде, Шүрәле дигән. Һәм ул минем өчен ул бик кызык булды, чөнки шундый милли исеме, фольклор исеме, әмма бу гей-клуб. Менә шул бер клуб инде ул. Ну, хәзер бездә 3 клубмы соң, мин хәтерләмим, дөрес әйткәндә 2-3 клуб бар. Менә шул Шүрәле, элекке Шүрәле ул хәзер Сливки дип атала. Ул инде элеккегеләрдән берсе. Һәм әле генә ачылды менә Джонни дигән. Һәм тагын ниндидер ачылды инде. Мин киткәч, барысы да мин киткәч кенә интелә башлый, үзгәрешә башлый. Мин булганда берәү генә. Мин китеп баргач инде ачалар. Милли әйберләр, гомумән милли анда бизәкләр, анда әйберләр юк, ләкин һәр тайым, бөтен биюләр, бөтен җырлар һәр вакыт туган як җыры белән бетәләр иде. Син беләсеңдер инде ул җырны Василия Фаттаховның туган якка юлтамы, менә шундый. Туган як. Һәм барлык бөтен кеше Мәскәүдән, анда Кировтан, төрле Уфалардан, алар барысы да шул җырны белә. Ул ничектер инде Визит Татарстан дигән җыры дип табыладыр инде аны. Чөнки барлык кеше, барлык турист аны белә, барысы да җырлый. Һәм әлбәттә инде бу милләт берлеге. Ул кызык, чөнки Казахстанда мәсәлән шул милли элементлар драг культурада бар. Һәм бездә шундый байрам бар, Наурыз. Һәм Наурыз вакытта әгәр син гей-клубка киләсең, анда бөтен драг куйннар алар милли киемнәрдә кыелган һәм бөтен җырлар, алар шундый милли җырлар, халык җырлар. Ул да бик кызык. Шулай Татарстанда драг культура бар һәм ул яшый. Татар телендә элементлар бар, әмма мәсәлән сәхнәгә чыгып, бармы шундый әйберләр, кешеләр татарча сөйләшәләр, сөйләшмиләр? Минем хәтеремдә, ул инде нык еш чыгыш ясамый, ләкин кайвакыт алар татар җырларын сайлыйлар. Хәзерге артистлар, мәсәлән, Әлфия Авзалованың җырларын мин күргәнем бар сәхнәдә. Менә шул җырга алар липсинг ясыйлар һәм кайбер кешеләр дөрестән дә кушалар, җырлыйлар һәм әлбәттә бу бик кызык күренеш. Мин йөрәгемә май кебек ята. Анда чыгышлар күргәндә мин бик шат. Ләкин гомумән инде татарча, татар телендә сөйләшү, татар телендә аралашу клубта юк. Кызганычка чөнки күп кешеләр татарча аңламый. Һәм соңгы статистика буенча да без тагын 1 миллионны югалтканбыз. Татар телендә аралашу кешеләрне саны кими елдан-ел. Бу әлбәттә бик кызганыч. Әмма шулай да булса, барыбер татар теле шундый бик функциональ тел. Һәм без хәзер күрсәтәбез, татар телендә квир бар. Һәм драг мәдәнияте татар телендә бар. Һәм бу бик шәп, бик кызык. Һәм тагын да бер сорау, бәлки, син хәзерге вакытта АКШта эшлисеңме, укыйсыңмы? Хәзер вакытта мин эшлим ресторанда. Һәм гомумән инде кешеләрне каршы алу, кешеләргә ашамлык тапшыру. Менә шул минем төп эшем. Укырга минем әлбәттә планнарым бар. Миңа калса мин киләсе елны башлармын укуны, бәлки сентябрьдә. Белмим, алар сентябрьдә башладыр инде. Мин дөресен әйткәндә белмим, әле генә шалтыраттым. Мәсәлән, Аризона университетына, алар миңа гомумән укытучы, шундый бәлки ниндидер визаж, шундый әйберләр күбрәк ошый. Алла бирсә, менә икенче елны башлап җибәрсәм, бик шәп булыр иде. Драг куин булып эшлисеңме, эшләмисеңме? Перформанслар бармы? Драг куин булып, мин клубларга әле күптән түгел генә йөри башладым. Һәм менә мин бер клубта булдым монда. Ул гомумән театр кебек, шундый роскошный, люкс, шундый зур сәхнә, бөтен күренеп тора, что бу илдә драгка бик нык игътибар бирәләр. Драг артистлар алар кечкенә генә сәхнәдә түгел, алар шундый зур театр кебек сәхнәдә үзләрен туя алалар, үзләрен күрсәтә алалар, бийләр. Һәм әлбәттә бу бик теләлгән әйбер. Мин шул сәхнәдә бик нык чыгыш килә әлеге вакытта. Алла бирсә, менә бу көн бәлки июньдә мин
тырышачакмын алар белән әле сөйләшергә кирәк. Ләкин мин үзем күрсәтсәм, миңа калса әлбәттә алар җайлашачаклар. Һәм инде бәлки син минем чыгышымны өендә күрерсең. Әйе. Бу бик матур булыр. Сине онышлар. Сахнага чыгу бик мөһим, минемчә. Һәм бәлки син Казахстанга киләсең. Белмим. Әйе, чөнки Казахстанда казаклар татарларны бик яраталар. Һәм әгәр син киләсең, без сине сахна бирәбез. Һәм хәзерге вакытта бездә драг-кон үтә. Һәм әйе, бик күп төрле яна артистлар чыгалар. Ләкин минем Россия белән әзрәк проблемалар бар. Һәм Татарстан мин ябышмасам, экстрадиция белән шөгыльләнәм. Ну, Рәсәйгә барырга кирәкми. Казахстанга. Бәлки әйдә башка сорауларга күчәбез. Синең гаилә, алар синең мәдәнияте турында беләләр, белмиләр? Юк, минем чынбарлыкта әнием вафат. 2010 елны ул ахират дөньясына кереп китте. Минем әтием кем булганын белми һәм минемчә аңа белмәскә инде чөнки үзең беләсең инде Рәсәйдә һәм СНГ дәүләтләрендә әлеге тема бик табу. Алар моны беренчедә аңлап бетерә алмыйлар. Әйе, бу әлбәттә шулай. Нигә мин үзем квир-активист булып эшлим, чөнки минем тормышымда 15 яшьтә аутинг булды. Һәм шул вакыттан 10 ел булды. Һәм хәзерге вакытта әнием, әтием белән барысы яхшы, әмма шул 10 елда әйе, бездә бик зур прогресс булды һәм әлбәттә 15 яшьтә, 16 яшьтә ул бик авыр булган иде. Һәм мин шул привилегияны хәзер кулланам, чөнки барлык кешеләр беләләр, һәм әйе, мин бу турында сөйләшәм. Син сәләттә булгансыңмы? Әйе. Әйе, сәләттә булдым. Әйдә, бәлки сәләт турында сөйләшәбез, чөнки мин сәләт турында бик күп ишеттем, әмма нәрсә ул белмим. Ну, мин беләм бу лагерь. Һәм шул лагерьдә бик күп кешеләр татар теле белән шөгыльләнәләр, һәм төрле проектлар эшләйләр. Синең өчен сәләт нәрсә ул булды? Минем өчен сәләт ул бик күп балалар пошмагы һәм барсы үзен үстерергә тели, төрле фәннәр өйрәнә. Алар барсы да бик нык мотивлашкан кешеләр, үз максатларын беләләр һәм әлбәттә инде кайберләре белми, ләкин алар табырга тырыша. Һәм мин анда әйдәман буларак булдым. Әйдәман эше инде балаларны 24 сәгать буе карау, аларны контрольдә тоту, ярдәм итү, аларга юнәлешләр күрсәтү. Һәм миңа анда ошады. Чөнки мин балаларны бик нык ярдәм шуңа бардым да инде. Балалар белән эшләр өчен, баларга юл күрсәтер өчен. Чөнки мин укытырга бик яратам. Сабыр белән төрле уеннар уйнадык татар телендә. Алар тиктоклар төшерә башладылар татар телендә. Һәм әлбәттә шундый татар телендә омтылышны күрү минем өчен бик нык мине бик нык тарта сәләткә, чөнки сәләттә татар телен чыннан да үстерергә телиләр. Синең өчен нәрсә, нигә синең өчен татар теле ул шундый мөһим? Һәм нигә син татар факультетында укыгансың? Татар теленә мөнәсәбәт минем инде башлангыч сыйныфлардан башлангандыр. Чөнки дөресен әйткәндә, татар теле минем өчен нык җайлы фән иде, чөнки һәрвакыт мин гаиләмдә татарча гына сөйләшәм. Һәм әлбәттә инде кагыйдәләр дә минем өчен чиктәра кагыйдәләр түгел, аксиома. Чөнки мин шулай сөйләшәм, миңа кагыйдәләр алар минем башымда иде инде. Һәм шуңа күрә мин татар теленә гашык булдым, чөнки ул бик җайлы миңа бирелде. Бишенче сыйныфларда мин олимпиадаларда катнаша башладым. Әдәбияттан җиңү яуладым, яңадан татар теленнән җиңү яуладым. Һәм инде 11 сыйныфка кадәр татар телен үстерү, татар телендә сөйләшү, татар теленнән олимпиадаларга йөрү, ул минем гомумән бик зур эз калдырган. Һәм инде 11дән соң монда инде мин уйлаган идем, әлбәттә тәрҗемәчегә китергә, анда инглиз теле, немец теленә, ләкин әлбәттә инде минем йөрәгем татар теленә яткач, мин татар филологиясе сайладым һәм шунда үсергә булдым. Синең башында
Мәсәлән, шундый controversial уйлар булганмы, булмадымы? Чөнки әлбәттә бик күп кешеләр әйтәләр, татар мәдәнияте, татар теле һәм татарлыгы, алар шундый консерватив, ислам белән бик бәйле, син бит үзең квир кеше һәм квир әйберләр, дрәг-патшабикә белән шөгыльләнәсең. Ничек син бу турында уйлыйсың? Миңа бик нык авыр иде, чөнки мин протестларга чыктым, митингларга ЛГБТ өчен. Һәм әлбәттә инде миңа 2019-нчы, 2020 ел минем өчен җәһәннәм кебек тоелды. Мин беренче митингтан соң мине директорга чакырып алдылар. Һәр көнне минем прессинг иде. Индер документлар миңа шунда кул куй, монда кул куй. Һәм әлбәттә инде мин ул кулларны куймадым. Мин куясы килмәде документларга, мәсәлән, син чыксаң, беренче килеп чыкса, без гаепле түгел. Һәм директор да миңа сине кыйнап алалар дип намеклар бирде. Гомумән инде тотучылар, безнең бер профессор бар, ничек татар филологиясендә укытадыр, ләкин без килеп белән ул безгә әйтте, татар теленең киләчәге юк ди. Сез инглиз теленә күбрәк барсагыз, әйбәтрәк булыр иде ди. Шуңа күрә без инглиз телен күбрәк өйрәнәчәкбез дип әйтте. Һәм гомумән анда барысы да хәзер күбесенчә исламда. Ничектер ул шулай гына килә, аларны ничектер шулай кертеп алып китәләр, ләкин ул татарларның йөрәгендәме соң ул ислам динен мин аңлап бетермәдем. Ләкин әлеге вакытта күбесе филологлыкта, күбесе ничектер ислам диненә тартылган ничектер булса да. Бу шундый бик кызык әйбер, чөнки минем өчен, минем тормышымда исламның роле бик зур булды. Чөнки мин Казахстанның көньякта туып үстем, бездә исламның роле бик зур һәм тормышында бөтен җирләрдә ул бар. Син мәчеткә барасың, гаиләдә ул бар. Минем әнием әлбәттә урыс, христиан, әмма барыбер син аны бик күп карыйсың. Әмма минем тормышымда гомофобия ягыннан ислам бер кайда да булмаган. Бу гомофобия ислам белән булмады. Күбрәк бу шундый совет кешеләр белән бәйләнгән булды һәм быдлы кешеләр белән бәйләнгән булды. Шундый toxic masculinity. Бик күп кешеләр уйлалар, ислам ул квир әйберләргә шундый каршы. Минемчә, минем аңлавымча бу шулай түгел. Һәм минем кебек кешеләр бик күп бар Казахстанда, һәм гей комьюнитида, квир комьюнитида бик күп кешеләр ураза усталар, бергәләп, мәсәлән, ике егет бергәләп булып, бойфрендс булып, алар ураза усталар һәм авызашар эшлиләр, һәм бу шундый проблема түгел. Әмма мин тагын да беләм, чөнки тагын башка кешеләр бар, кем өчен әлбәттә ислам ул бик гомофобик, чөнки аларның тормышында шундый вакыйгалар булган иде. Мәсәлән, аларның әти-әни аларның квир булуын белгәч, аларны муллага әкелеп conversion therapyга эшләгән. Шулай әлбәттә бу шундый controversial topic. Әмма синең өчен шундый ислам ягыннан, татарлык ягыннан квирга каршы уйлар? Ислам минем өчен ничектер, минем баш эчемдә ничектер каршылык бара, чөнки мин Коръәнне өйрәндем инде кечкенә вакытта, безнең абыстай укыта иде. Һәм ничектер минем һәр көнне менә шул каршылык, ничектер мин уйлыйм инде, мин аңлап торам. Кай вакытта дөрестән дә ул исламга каршы килә, кай вакытта ислам белән булай гына үтә. Һәм мин дә ураза тотам, мәчеткә йөрим кай вакыт дугалар укыйм әлбәттә. Ислам минем тормышымда бик зур роль уйный әлегә дә. Ләкин шул каршылык, белмим, ул качан бетәр, бәлки миңа психологка барырга кирәк. Шул каршылык мине инде һәр көнне менә алай туф. Шулай ничектер шулай. Бу бик кызык тема. Тагын мин нәрсә турында сөйләшергә телим. Без әлбәттә драг турында әзрәк сөйләштек, әмма нигезендә ничек син драгка килдең? Ничек шулай булды? Казанда үстеп, шагылда яшәп,
ничек син драгка килдең? Мин белмим нигә, әмма минем шундый proposal түгел, уем бар. То, что сине сәләт ярдәм итте драгка килергә, әмма мин белмим нигә. Шундый уем бар. Гомумән инде минем кечкенә адымнар драгка таба ул кечкенәдән башланды миңа. Мәсәлән, әнинең биек үкчәләрен киергә ошый иде. Яңадан мин бизәнә башладым. Әти-әни өйдә булмаганда, мәсәлән, син тональный крем үзеңә мәсәлән сылап карадым инде беренче тапкыр ядан помадалар китте. Яңадан туш һәм инде гомумән миңа үземнең кыяфәтем ошый башлады драгта да. Һәм беренче тапкыр инде драгка кереп китүем миңа калса ул сәләт белән бер елныдыр, бәлки. Бер елны, сәләт белән бер елны, ләкин сәләт монда андый ук роль уйламады, чөнки сәләттә ничектер андый әйберләргә гомумән игътибар итмиләр. Аны не продвигают андый әйберләрне, ләкин анда бик нык креативность уйный. Һәм менә шул креативность белән бәйле драгка килеп чыгып була әлбәттә. Миңа калса кайбер балалар шуннан да андый дәресләрдән соң, бәлки аларның фантазиялары шуңа барып җитә аладыр дип уйлыйм. Һәм сәләттә үзенең кечкенә генә булса да йогынтысын ясый бу мәсьәләдә. Ләкин минем өчен драгка мин үзем кереп киттем. RuPaul әлбәттә мин бик зур роль уйнады. Мин беренче тапкыр карагач ук, мин яңадан университетта карый башладым инде. Подруга белән без артта утыра идек. Һәр вакыт просто ачып куям, барыбыз да карыйм да кешеләр җыела арттан, аларга да кызык иде. Һәм шуннан соң инде әкренләп өйрәнәсең, карыйсың видеолар ничек шулай, мәсәлән, мейкап ясарга, ничек чәчне шулай матур итеп куярга, ничек гомумән ничек фигура ясарга. Мин аны шундый иҗади ягыннан аңлыйм. Мәсәлән, әгәр без башка ягыннан карыйбыз, мәсәлән, үземне тәкъдим итте, типа принятие себя, acceptance, ул сине ярдәм иттеме, итмәдеме, чөнки RuPaul мәсәлән карагач, шундый эпизодлар бар, кайда алар күрсәтәләр. Минем тормышымда буллинг булган иде, һәм мине драг ярдәм итте. Минем тормышымда шундый бик начар вакыйгалар булды. Синең өчен шундай булганмы, булмадымы? Чөнки кешеләр әйтәләр бит, драг бу escape from the reality. Минем өчен мин тынычланам. Һәр вакыт мин мәсәлән нервы булса, ясый башлыйм үземә контуринг. Шундай белән ничектер алар мине ничектер тынычландыра. Бу бит инде шул ук рәсем ясау, ләкин үзеңнең битеңдә. Һәм рәсем ясаганда без тынычланабыз, без ничектер бүтән әйбергә кереп китәбез. Һәм безнең барлык тойгыларыбыз, барлык сагышларыбыз юкка чыга кебек. Һәм мин шул мейкапта әлбәттә үземә ничектер тынычлык алам. Әкренләп үземне тынычландырам. Ядан карыйм, ой, нинди матур кеше килеп чыкты. Һәм минем күңелем күтәрелеп китә. Бу ничектер минем өчен антистресс кебек, драг антистресс һәм сәнгатьнең шулай ничектер комбинациясе. Шундай медитация кебек. Миндә бик күп хөрмәтем бар драг-патшаларга, чөнки драгта эшләргә сине бүтән җирләрдә иҗади булырга кирәк. Кием ясарга, җыр әйтергә, җырлар язарга, биергә, бүтән җирләрдә. Һәм шулай мин, мәсәлән, үзем уйладым, чөнки минем бер бойфренд булды, һәм ул RuPaul Drag Race-нан бик шундый зур фанат булган иде. Һәм ул миннән туган көнгә сорады, син драг эшләп куясың һәм бер липсинг видеога языласың. Һәм мин Pussycat Dolls'ка липсинг ясадым. Әмма мин мейкап ясап куйдым, күлмәгем кидем, һәм мин шундый Наташа кебек булдым, беләсеңме? Шундый матур, син кебек. Видеоң һаман бар аның. Бу бик шундый иске видео, только скриншотлар бар. Синең кебек матур булмадым. Чөнки бик күп тәҗрибә кирәк, һәм син бит әйттең, драг мәдәниятта нигезендә максаты ул хатын
булмау, әмма драг булу, чөнки бу гендер үзгәреш турында түгел бит, әмма бу драг мәдәнияте турында һәм ул шундый бик бүләгә һәм хәзерге вакытта ул бик күп үзгәрешләр бар. Мәсәлән, club kids һәм аларның make-up approach ул бик төрле. Нинде драг сине ошый, чөнки драг ул бит бик төрле. Рәсәйдәге драг бар, АКШтан драг бар, һәм Америкада, мәсәлән, анда да драг ул бик төрле. Мәсәлән, яш драг квинлар, алар төрлечә ясыйлар, аларның драг make-up төрле. Синең өчен шундый нинде драг иң якын синең йөрәгең өчен? Минем өчен ул гомумән ничектер больше натуральныйга ошаган. Мәсәлән, кайбер драг артистлар ул инде иске карашлы күбесенчә, ләкин яңа карашлары, яңа кешеләр дә шулай ясаганнары бар. Алар мәсәлән барлык битен бетерәләр һәм яңа бит ясыйлар. Минем өчен мондай бер ничектер шит. Мин үземнең мәсәлән матурлыгымны күрсәтәсе килә. Мәсәлән, үземнең иреннәр, үземнең борын, үземнең күзләр. Мин аларны бары тик ничектер бизим һәм бу һаман мин сезнең алдыгызда басып торам, ләкин мин шундый образда, шундый ничектер күбрәк натуральныйрак кыяфәтем. Америкадагы драг миңа күбесенчә күбрәк ошый, чөнки шуннан да алар да менә шундый ничектер күбрәк үз битләрен гомумән яңадан башламыйлар. Мәсәлән, Кенди Мьюз, Симон, белмичә аларны беләсең икән. Һәм мәсәлән, Симон минем өчен это ул просто 10 of the 10, чөнки ул үзен әзрәк кенә матурлый, күлмәк кия һәм ул инде әзер. Аңа мәсәлән 5 кат макияж бер каштай кирәк булмас дип уйлыйм, чөнки аның гомумән бите шундый симметрик рәвештә урнашкан, феминистичный һәм аңа бары тик әз генә макияж һәм бу минем гомумән максатым. Симон кебегрәк, Кенди Мьюз кебегрәк булырга. Һәм яңа сезонда Марша бар һәм ул да бик күп make-up эшләми. Мин белмим, син караган. Мин яңа сезонны әле карамыйм, мин эшем һәр көн эшлим. Кызганычка ки, ләкин июньдә мин булачак уже күбрәк вакыт. Мин әлбәттә барлык сезоннарны, мин 8нче сезонда калган идем. Мин хәбилнең 3нче сезонында. Мен кара кирәк аларны. Срочно. Бәлки соңгы сорау, нәрсә ул синең өчен татар теле һәм татар телендә, мәсәлән, үзең турында сөйләшергә квир контекстында ничек сине? Чөнки мин аны излим һәм төрле кешеләрдән сорыйм. Сезнең өчен ничек ул татар телендә үзен квирлыгын турында сөйләшергә буламы, булмыймы, һәм ул жайлы, шундый җир, удобно, неудобно, комфорт бармы, комфорт юкмы? Чөнки әлбәттә без бик күп төрле телләрдә сөйләшәбез һәм бернинде мин мәсәлән үземнең эшем турында инглиз телендә күбрәк сөйләшәм, чөнки минем эшем инглиз телендә үтә. Эмоциялар турында мин татар телендә күбрәк сөйләшәм, чөнки минем әтием шундый татар теле эмоцияларда кулланган. Минем өчен рус телендә я тебя люблю әйтергә ул кринж хисем бар. Татар телендә ул шундый натуральный. Синең өчен үзенең квир турында сөйләшергә ничек татар телендә? Ничек сине? Мин бу сорауны нык көткән идем синнән. Һәм дөрестән дә татар теле ул бөтен кешегә дә ачык, бөтен кешегә дә шундый шат булган тел. Мин үземне бик нык һәр вакыт мин татарча кулланыр идем квир ягымны ачканда, чөнки татар телендә син беркайчан да уйлап тормыйсың. Синең нинди ахырдагы анда окончаниялар куярга, ничек сиңа ни әйбәтрәк әйтергә, чөнки татар телендә барлык кеше, кыз да, малай да бөрек алмашлык белән кулланыла. Мәсәлән, мин анда бардым, һәм бөрек килеш бетә, син кызмы, малаймы, барыбер шулай бетерәсең. Һәм сиңа ничектер эштән үзеңә ничектер уңай,
Чөнки син үзеңне башыңнан да йөртмисең, мин хәзер кемсең, миңа ничек сөйләшергәсең. Һәм шуңа күрә инглиз теле дә минем өчен шуңа әйбәт. Алар менә татар теле белән инглиз теле шул мәсьәләдә тәңгәл килгәннәр, алар бик нык охшаш. Ләкин әлбәттә инде татар телендә миңа күпкә ничектер уңайрак сөйләшү. Чөнки бу минем үз телем, мин сизәм, бу минем туган тел, кечкенәдән бирле мин аның белән кулланам. Һәм һәр чак миннән мәсәлән шундый темага кереп киткәндә, мәсәлән, без дуслар белән дә татар телендә генә сөйләшәбез, андый темага, чөнки без беркайчан да уйлап тормыйбыз, нинди анда ничек сөйләшергәсең, моны ничек әйтергә, телне вата. Без татар телендә генә сөйләшәбез һәм бу бик камил. Бик матур сүзләр мине ошый. Чөнки мин дә үзем шулай уйлыйм. Һәм мәсәлән, мин трансгендер кешеләрдән сорадым, кем ике телләрдә сөйләшәләр, һәм алар әйтәләр, татар теле ул шундый френдли тел, чөнки анда гендерның роле ул бик зур түгел. Һәм рус телендә әгәр кешеләр сөйләшәләр, һәм аларның, если они хотят тебя оскорбить, они говорят, непонятно, кто это, он, она, оно. А татар телендә син шулай әйтмисең. Шундый опция юк бит. Хәзер син тормышында нинди өлкәләрдә татар теле бар? Кем белән син татарча сөйләшәсең? Татарстаннан дуслар белән без һәр көнне видео аша, ләкин инде телефон аша гына сөйләшәбез. Һәр вакыт татарча төрле мәсьәләләргә, төрле егетләр турында анда, төрле бренди TV шоулар. Гомумән инде татар теленең барлык сфераларын алабыз һәм татарча сөйләшә алабыз. Әлбәттә, инде кайвакыт анда рус телләре дә килеп чыга, ләкин гомумән инде 85% минемчә без татар телендә сөйләшәбез ул темаларга. Һәм туганнар белән әлбәттә менә күптән түгел генә кайбер проблемалар килеп чыкты минем Россиядә. Һәм алар белән дә мин татарча сөйләшәм. Шулай синдә шундый татарча квир сөйләүчеләрнең комьюнити бар. Шулай синдә шундый татар сөйләшүчеләрнең квир комьюнити бар. Әйе, бар әлбәттә. Мин әйтә алам, андый драг-артистка даже бар. Аның исеме Айс. Без беренче ясый башлаганда, Сливкида без аның белән татарча сөйләшә идек. Минем кыз подругам инде шундый ул драг куин. Һәм Айс ул һаман да эшли. Аңа сәлам. Уен караса. Әйе, татарча гомумән чыннан да чынбарлыкта татар телендә беркемне дә кимсетеп булмый, чөнки бу тел барлык гендерларга да бик шат, мөлаем. Синең татар теле бик матур. Синең матур. Минең нормаль. Ярый. Һәм соңгы сорау. Син татар кияуны эзлисеңме? Яки көтәсеңме? Мин яны таптым, дип уйлаган идем инде. Татар кияуын әйбәт булыр иде. Әлбәттә, ләкин кызганычка ки АКШта гомумән татарлар бик аз. Һәм аларның инде шундый әйберләр шөгыльләнү тагын да әзрәк мөмкинлек. Алар ЛГБТ белән ничектер гомумән катнашта, бу бик миңа калса impossible thing. Чөнки белмим ничек миңа табармын. Миңа калса мин американец белән ничектер кирип китермен, ләкин әлбәттә минем иң зур теләгем инде татар кешесе белән, ләкин казах һәм дә белмим үзбәк булса да шундый белән инде охшаш телләр, чөнки без барыбер үзебезне ничектер булса аңлаячакбыз. Әйе, ул әзрәк шундый Mission Impossible. Татар егетте АКШта табырга кем татарча сөйләшә, чөнки бик күп татар егетләр бар, татарча сөйләшмиләр бит. Әмма әлбәттә шундый егетләр бар. Мин бик күп егетләрне беләм, мине язалар. Татарстаннан бар, төрле илләрдән бар. Минем беренче кунагым, мәсәлән, Ислам, ул Казахстаннан, әмма ул татар сөйләүче. Һәм ул да татар егетне эзли. Шулай. Зур рәхмәт синең образ өчен, бик матур.
Минемчә безнең әңгәмәбез бик кызык булып чыкты, бик матур булып чыкты. Сиңа да бик зур рәхмәт. Син үзең эзлисеңме соң татар егете? Әйе, әлбәттә, эзлим, бәлки табам, белмим. Мин чынлап Швециядә яшәп, монда татарлар да юк, казаклар да юк, беркем дә юк, мин бер үзем монда. Һәм әйе, мәсәлән, минем шәһәремдә, ул икенче иң зур шәһәр Швециядә, һәм мин рус сөйләшүчеләрне дә монда белмим. Бер-ике дусларым гына бар. Ялгыз булып йөрим. Әйдә, тамамлыйбыз. Рәхмәт, миңа да гомумән бу әңгәмә бик нык ошады. Син шундый йолдыз, һәрвакыт елмаеп торасың, һәм сорауларың да бик кызык иде миңа. Барлык сораулар ошады. Миңа калса без драгның гомумән барлык якларын да ачып бирдек. Һәм әлбәттә инде мин бу видео бирәкешкә булышса, мин бик шат булачакмын. Әйе, унышлар сине, һәм сау булыгыз. Рәхмәт. Сау бул.